Җилләтми томан ачылмый, җырламый күңел ачылмый. Ул бүген күңеле белән диндә. Дин белән җырны бергә кушып алып бара. Студентларга җыр сәнгатен өйрәтә, үзе мөнәҗәтләр өйрәнә. Һәм әлеге дини кунак бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген танылган башкаручы Венера Шәмиева кунакта. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн. Венера ханым, сез инде 15 елдан артык сәхнәдә һәм тамашачы сезнең тавышыгызны да, җырлау манерыгызны да бик яхшы хәтерли һәм ярата. Ләкин сезнең тормышыгыз ул икегә бүленә. Дингә килгәнчегә кадәр һәм дингә килгәннән соң. Шушы еллар эчендә сез нык үзгәрдегезме үзегез? Минем иң яраткан укытучым Гараева Венера Хасановна, урнашмакта булсын. Быел без аның белән хушлаштык узган елны дөресрәге. Ул аның иң яраткан шундый мәкале бар иде. Алтыныкы 60та дип әйтә иде ул. Шуңа күрә менә мин үземә ничек булганмын 6 яшьтә, шулай ук менә бүгенге көндә дә нәкъ шундый кебек үз-үземә. Әлбәттә инде дин үзенең коррективларын кертә. Тышкы кыяфәт, ниндидер фикерләү башкачарак, ниндидер фәлсәфирәк бәлки, андый әйберләр бардыр, ләкин мин үзем өчен шул ук кечкенә шук Венера. Шәл бәйләп утырган бит әле кайчандыр шулай бит телевидениедан сезне Муса Маликов белән бергә әлбәттә беләләр бит инде. Димәк, үзгәрешләр шулай да әллә ни күп түгел. Күп түгелдер әйе. Күңел бераз чистарып, җиңеләеп киттеме? Дингә килгәч ниндирәк үзгәрешләр була шулай да? Минем әти-әниемә бик зур рәхмәт инде. Алар шуның кадәрле акыллы, якты кешеләр, бик хөрмәткә лаек кешеләр. Бүгенге көндә алар исән-сау балык бистәсендә яшәп яталар. Алар безгә инде менә иң мөһим кеше өчен булган иң мөһим кыйммәтләрне кичкенәдән белеп, аңлатып үстерделәр. Һәм шулай ук ислам дине дә безнең һәр вакыт менә кичкенәдән безне озата килде. Иң беренче чиратта инде без әби-бабайларыбызда уразалар тотып, аларның ураза тотканнарын күрдек. Шуннан инде гаеткә безне һәр вакытта да уята иде. Ул минем ничектер иртәнге 6-лар, 7-ләр кебек истә калган. Шул вакыттан торып, яулыклар ябып, тәсбихлар тотып, Аллаһумма салли ала сәйдина Мухаммад дип, пәйгамбәребезгә Мухаммад алейһиссәламгә салаватлар әйтеп, менә шулай гает кыймаклары ашаганыбыз исебездә. Әтием һәр вакыт ырыша иде әниемне. Алар әле кичкенә, аларның организмнары үсә. Гүзәлия, ник жасалыйсың син аларны дип инде. Безнең үзебезнең тотасыбыз килә иде. Менә ул дин һәр вакытта да безне озата килде. Ләкин ул инде ничектер күңелдә, эчтә иде. Һәм инде менә кияүгә чыккач, инде ирем шундый дин юлына баскач дип әйтим инде. Намазлар укып, хаҗи булды инде ул. Дин миңа икенче яктан, башка яктан, тагын да матуррак яктан ачылды. Һәм әйе, дин белән менә дини тормыш ул бик нык үзгәртә, чыннан да башкача уйлый башлыйсың, фикерли башлыйсың. Һәм төп бәйрәмнәр дә инде ничектер менә дини бәйрәмнәр була. Төнлә белән дә инде ваемсызланып, тизрәк йокларга ашкынмыйсың. Менә гыйбадәт кыласы килә, менә мәгънәсен белеп, тәмен белеп, ничектер менә тотарга тырышабыз инде. Аллаһ Тәгалә кабул итсен инде. Социаль челтәрләрегездә шундый бер цитатага тап булдык. Ябык ишекләргә, автобуска соңга калуга, бөкеләргә эләгүгә, өзелгән мөнәсәбәтләргә, җимерелгән планнарга рәхмәтле булыгыз. Бу сезне сезгә тиеш булмаганнардан саклый. Менә шушы цитатыгызга туры килгән айрым тормыш мисалыгыз бармы? Сез бит инде аны үзегезгә теркәп куйгансыз, димәк, уртаклык булган. Әйе. Бу чыннан да минем күңелемә бик якын. Без инде хәтерлибез, Америкада менә игезәк башнялар да нинди хәлакәт булганын. Шулай бит, анда да балалар бакчасына баласын илтүче кешеләр булып калган, соңга калучы кешеләр, киеменә кофе түгелеп алыштырырга китүчеләр. Андый мисаллар бик күп. Һәм безнең тормышта да иптәшем белән шундый менә хәзер ачык мисал күңелемә килде. Шуны кыскача гына сөйләп китәм. Минем ирем инде ул шундый шартлауларны булдырмый торган шундый шәхси организацияны җитәкли. Һәм шунда
Әлбәттә, кагыйдәләр буенча тендерларда катнашып оталар шушы оешмаларны һәм шундый бик зур, бик дәрәҗәле, бик күләмле оешмада алар өлгерә алмадылар документларын биреп бетереп, менә соңгы секундта шуны бирергә. Инде бүтән әйберләре әзер документлар әзер булганда гына ниндидер сәбәп килеп чыгып, шул тендерда катнаша алмый калалар. Ирем инде шундый уфтанды, шундый борчылды, урысчалатып әйткәндә упущение индеме? Ышкындырылды бу мөмкинчелек ышкындырылганга. Һәм күпмедер вакыттан соң шушы оешмада шартлау булды. Шартлау булды, һәм нәкъ шушы мизгелдә минем иптәшемнең газ белән тутырылган баллоннары заправкага дип әйтәбез инде русчалатып әйткәндә, газ белән тутырылу ноктасына илтелгән булган. Менә шушы 1-2 сәгать эчендә. Шуңа күрә менә шул мизгелдә инде без аңладык, ни өчен безне Аллаһ Тәгалә шушы әйбердән саклап калганын. Димәк, без вакытында килеп җитеп, вакытында ярдәм итә алмаган булыр идек. Бу бик куркыныч нәрсә, бик җитди нәрсә. Шуңа күрә бу сүзләр дә күңелебезгә бик якын. Бу безнең тормыш девизыбыз. Әгәр дә ниндидер бөкеләрдә чыннан да соңга калабыз икән, әлбәттә беренче стадиясе бар. Дулкынлану, нервлану, нишләп болай булды икән дигән беренче стадиясын без аның. Бу кешенең табигате дип уйлыйм, һәм бу начар түгел, бу чынбарлык. Шуңа күрә иң мөһиме шушы хисләрне җигәрләп алып, вакытында дөрес переработка ясап, инде русчалатып әйткәндә, аны эшкәртеп, туктале, димәк шулай кирәк. Димәк, миңа хәзер анда барырга кирәкми, хәерлесе. Раббым, тапшырдым үзеңә дип, юлыңны дәвам итү. Афәрин. Менә сез бүген безнең каршыда шундый матур мөслимә образына утырасыз. Сез әле бик яшь, бик шибәр, бармы шундый танышларыгыз? Ишәп инде бу яулыкны бәйләдең, син бит әле яшь. Теге салсаң ни була дигән. Гомумән бу хакта уйлап караганыгыз бармы? Андый сүзләр ишеткәнем юктыр сеңне әйткәндә, чөнки бүген көндә гомумән мөселман дизайнерлык индустриясында бик алга киткән. Мин уйлыйм, гомумән мин менә ничектер шулай итеп киенергә тырышам. Кара әле, шушылай яулык белән дә ничек матур булып була икән бит дигән фикер тудырыр өчен. Яулык белән матуррак та булган миңа калса хатын-кызлар. Рәхмәт, бик зур. Бу минем шәхси фикерем. Мин дә шулай уйлыйм, һәм менә күп кенә хатын-кызлар, гомумән күп кенә кешеләр уйлыйлар, менә Коръән буенча, Коръәндә язылган әйберләрне кешеләрне менә ипсезләр өчен, җәзалар өчен эшләнгән әйбер кебек дип. Чынбарлыкта исә ул юк, ул бары тик Аллаһ Тәгаләнең безне сөеп, аның өчен түгел, безнең үзебез өчен язылган әйберләр. Менә шушы яулыкка килсәк тә, чәчиме? Чәч бит ул генетик информацияны йөртүче чимал, әйтергә кирәк. Шуңа күрә аны кайдадыр чәчеп йөрү ул дөрес әйбер түгел. Ул барыбер яулык ябылмагач каядыр чәчелеп кала. Шуңа күрә менә галимнәр дә чәч бөртегеннән аның хуҗасының яшен, җенесен, шулай ук хәтта нинди авырулар барлыгында билгели алалар. Димәк, бу чыннан да кешенең информация йөртүче бик кадерле чәч бөртеге. Шуңа күрә бу бик дөрес дип уйлыйм. Аннан соң инде җәй көне кызу какмый, кыш көне салкын тимей, бик күбәйбер минем иптәшем дә әле мин яулык кимәгән вакытта миңа әйтә иде, Венера чәчеңне җыя әле. Менә распущенность дигән сүз русларда. Ул менә шул распущенные волосы дигәннән чыккан дип әйтә иде. Чыннан да тыйнаклык, җыйнаклык гомумән безнең татар халкына бик хас. Яулыкка хәтле үк барып җитмәсәләр дә чәчне җыеп җөртү барыбер матур. Әлбәттә, сезне тамашачы әлбәттә инде сәхнәдә беренче чиратта матур җырларыгыз аша хәтерли. Нинди яңа форматларда эшләргә уйлыйсыз? Гомумән сез хәзер бераз гына административ ялда да дип беләбез. Гомумән кире кайтып, гомумән нинди шаукым булдырырга уйлыйсыз сәхнәдә? Венера Шәмиева. Менә бу көннәрдә YouTube каналын ачарга уйлап торам әле. Чөнки заман белән алдатларга кирәк. Менә Instagram битемне дә әкрен генә шулай эшләтеп киләм. Сәхнәдә дигәннән әлбәттә инде шоу гөрләтеп җыручы җырчы түгелдер инде мин дөресен әйткәндә. Чөнки шаулатып, гөрләтеп җирсәң, ул бик җитди әйбер. Анда икешәр атна, берәр ай балаларны, гаиләңне күрмисең. Хатын-кыз өчен бу бик җитди адым. Без иптәшем белән бу адымга әзер түгел. Чөнки тормышның мәгънәсе
ул тигезлектә, балалар үстерүдә дип таптык соңгы вакытта. Шуңа күрә җырлау ул минем шундый бик яраткан шөгылем. Үземнең менә бөтен булган уйларымны белән уртаклашу тамашачыларым белән, чөнки мин җырларымда ничектер теге мин сине сагындым, сине күрәсем килә дигән кебек шундый мәгънәдәге түгел бит минем җырлар. Мин ничектер менә кешенең әз генә дә булса тормышын яхшы якка үзгәртәсем килә, кеше уйлансын иде дигән фикер белән, шундый уйлар белән туган минем җырлар. Шуңа күрә үземнең шушы иҗатымны матур гына дәвам итәрмен дип уйлыйм инде. Бәлки ничектер менә киләчәктә әле ул динирәк форматында да булыр, мөнәҗәтләр дә керер, Алла бирса. Мөнәҗәтләр булачак димәк. Әйе, менә соңгы җырларымның берсе инде ул менә Кадер киче, Реваль Хисматуллин белән Айгөл Валиуллина иҗат иткән. Шулай ук бик матур җыр, үзем дә бик яратып җырлыйм һәм андый җырлар бик кирәкле икән. Әйе, менә табыннарда да, шул ук уразаларда, ифтарлар кылдыралар бит инде. Хатын-кызлар аерым, ир кешеләр аерым. Без менә хатын-кызлар ифтар ашагач бит инде болай да кәефләр күтәрелеп китә. Ашап эчкәч безнең татар халкы бигрәк тә шәйләр эчеп утырырга яратабыз. Менә шундый мәҗлесләрдә инде шушы җырымны җырлыйм. Хәтерлим, бер әби дә әйтә: "Кызым, бу моны язучы кешеләргә иман байлыклары" дип. Мен әйтәм: "Апа, тукта, хәзер телефонымны алам да төшерәм", әйтәм. Мин аларга җибәрәм, алар да сөенсен. Шулай дия. Ике дөнья рәхәтен күрегез, балакайларым дия, шулай әйтә сөйлиләр. Менә ул бит инде нинди яхшы әйбер, кешенең күңелен күтәрү. Шатлык бит инде бу. Менә ул җыр диндә тыелган дигән сорауга бәлки җаваптыр да. Чөнки кирәкле форматта хатын-кызлар өчен, мөслимәләр өчен, апалар өчен, яшьләр өчен дә шундый менә кирәкле формат. Шуңа күрә Алла бирса мөнәҗәтләр дә булыр дип уйлыйм. Бу эш алып барыла. Аллаһдан изге бүләк булып, җан ярала йөрәк астында. Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Мең сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгыштан, синең кулда яңа язмыш бар. Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Менә шәригать кануннары белән замана тормышын ничек бергә кушып алып барасыз? Җиңел түгел бит. Нинди чараларга чакыруны кабул итәсез, ниндиләренә юк? Әйе, Аллаһ Тәала безне менә һәр минут сайын сыный. Күптән түгел бик зур түрәнең туган көненә чакырдылар җырларга. Иң беренче соравым, әйтәм, ул тантана хәләл форматтамы? Кызганычка каршы юк диләр. Мен әйтәм, алай булса, гафу итәрсез инде, мин катнаша алмыйм. Алар әйтәләр, юк, менә шушы кеше
менә Венера Шамиева килсен дип әйтте, үзми дә куймый да ди. Мен әйтәм, аласа инде сез, мен әйтәм, үзегез уйлагыз, ничек мине чакыртырга була. Мин әйтәм, бары тик хәләл форматта гына эшлим. Менә андый әйберләр дә бар, Аллаһ Тәгалә сыный. Кемдер ярар инде, ничек итеп чакыралар бит. Финанс ягында кайгыртырга мөмкин бит. Һәм ирзалашырга мөмкин. Менә шуңа күрә безне Аллаһ Тәгалә сыный. Менә калбың чиста дөрес булса, һәр вакытта да дөрес юл сайларга мөмкинлек бар. Бары тик үзеңнән генә тора. Икенче мәсьәлә бар. Аз гына өстәмә җавапка, сорауга җавап буларактыр инде монысын әйтәм. Балаларны үстерү кыенрак. Дөньяви һәм дини формат буенча. Чөнки без динне менә билеп, урысчалатып әйткәндә инде осознанно тотабыз, шулай бит. Аңлы рәвештә. Әйе. Балалар бит алар кичкенә, аларга аңлау бит әле еллар белән шушы баш миенең, әйе, баш миенең үзгәрешләре, теге җитлегү рәвешенә бәйле. Шуңа күрә аларга бераз авыррак. Менә бу дини тормышны, дөньяви тормыш белән алып бару безгә тәрбиясе, менә шуның тәрбиясе әзрәк кыенрак бүгенге көндә. Чөнки җәмгыятьтә бит инде үзенең кануннары бар, интернетта шелтәрләре дә үзенең коррективларын кертә балалар тормышына. Менә ул яктан кыенрак ансы. Әле барсы да җайланыр дигән өметтә, әйдәгез шәйләр ишеп рекламада карап узыйк әле. Әңгәмәбезнең икенче өлеше тагын да кызыграк булыр. Şeýlәребезне эчтек. Инде без Венера Шамиева белән әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә күчәбез. Венера ханым, инде шәригать турында бер сөйләшеп киттек. Менә балаларыгыз бүгенге көндә мәктәптә инде аңлашыла иптәшләре ягында заманча булып күренәселәре килә. Шул вакытта шәригать кануннары белән дә яшәсеннәр өчен сез ниләр эшлисез? Ике дөньяны бергә ничек кушасыз? Җиңел түгел бит. Җиңел түгел, әйе. Менә бер юлы ике урындыкта утырган кебек инде. Дөньяви һәм дини. Шуннан да авыррак бүгенге көндә, ләкин без инде иптәшем белән артык нык басым ясамаска уйладык. Үзебезнең мисалыбыз белән динне матур яктан ачарга, балаларга чит илдәге матурлыкларны, ислам динендәге матурлыкларны, гарәп әмирлекләре, Төркиядәге матурлыклар аша күңелләрендә мәхәббәт уятып. Чөнки бик күп мисаллар, мулла абыстай балалары да Казанга килеп, менә яулык белән өйдән чыгып китеп, монда килеп, инде башкача заманча кыяфәт белән яшәүләрен, андый фикерләр дә бар, андый мисаллар да бар. Шуңа күрә балалар безнең өчен иң беренче чиратта дингә инде күңелләре белән килсеннәр, калепләре белән. Шуңа күрә без аларны мәҗбүриләмибез. Яулык ябу буенча инде үзләре менә кайчан теләп, күңелләре тулып киләләр дингә шул вакытта. Ләкин инде безнең шундый мәҗбүри нәрсә бар, ансысы ял көннәрендә дини мәдрәсәдә уку. Менә аны инде без әти-әни буларак үзебезнең бурыч дип саныйбыз, балаларны укыту. Һәм менә атна кич көнне, җомгага каршы кичне минем иптәшем шундый дуслары белән, аларның инде мәчетләре бар, шунда барып, бер атнаны бер малайыбызны, улыбызны, икенче атнаны икенче улыбызны алып барып, зикрләр укырга йөриләр. Шундый бер сорау да биреп китәсем килә. Әгәр дә кызыгыз башка дин кешесен сораса, ничек кабул итәрсез? Бик җитди сорау, бик җитди сорау. Әти-әнине борчыдыр миңа калса бүгенге көндә, чөнки кушылган никахлар, катнаш никахлар күбәйгәнә бара. Бик. Чөнки менә шул ук без инде беләбез, безнең WhatsApp төркемнәре бар. Анда менә балалар бакчасында инде менә һәрбер икенче хәбәр, SMS хәбәр, ул инде мәсәлән Муратны алырга киләм дип Наташа исемле әни яза, яки анда Гөлнара исемле әни Арсенияны алырга киләм, киенә торсын дип язалар. Бу инде чыннан да катнаш никахлар икәнлеген күрсәтә, дәлилли. Һәм әлбәттә инде балаларыбызга чын күңелдән телибез инде. Мөселман кешеләр насип булса иде, хәләл сөт имеп үскән балалар булса иде дип бик телибез. Менә бу нисбәттән әйтеп үтәсем килә, мин дә менә иптәшемә күп вакыт әйтәм. Мин әйтәм, Рөстәм, менә
ярый да без хәзер менә балаларыбызны үзебезнең кулыбыздан килгән әйберләрне эшли алабыз. Мәсәлән, мәктәптә ниндидер проблема бар икән, барабыз, сөйләшәбез, ярдәм итә алабыз, име, шише алабыз. Бер төрле түгәрәк ошамый икән, икенчесенә яздыра алабыз. Башка ниндидер шул ук менә авыртып киттеләр икән, табибка илтә алабыз. Ә бит килеп җитәчәк шундый заман, алар үсеп җитәчәк, һәм без аларга бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмаячакбыз. Әйе, бары тик шушы хәер-фатихадан, дугабыздан башка гына. Мин әйтәм, менә ничекләр соң аларны шушы ялгыш юллардан саклап калырга дип инде. Шулай фәлсәфиләнәбез икәүләп. Әйе, менә шушылай балаларны йоклаткач, безнең дә шушындый пыяла чәйнегебез бар. Шушылай аның астына ут кабызып, шушылай чәйләр эчәргә яратабыз. Бу безнең иң яраткан ритуалларыбызның берсе. Диктура китереп куйганбыз. Әйе. Шулай ул миңа инде иптәшем әйтә, Венера бердә бер чылма, без бит үзебездән торганны барысын да эшлибез. Үзебездән торганны эшләп, Аллага тапшырыйк ди. Һәм барысы да яхшы булыр дип әйтә инде. Шуңа күрә менә әтиәннәргә дә әйтәсем килә, кичкенәдән менә балаларга 18 яшь тулганда түгел, ә менә бала карында ук вакытта теләкләр теләргә кирәк дип уйлыйм. Я Раббым, шушы балам иманлы булса иде, менә шул хәләл сөт имеп үскән балаларга насыйп булса иде дип теләргә кирәк дип уйлыйм. Чөнки фәрештәләрнең амин дигән сәгате бар. Чөнки безнең бик күп матур бәйрәмнәребез бар, дини бәйрәмнәр. Рәгаиб кичәләре, бәрәт кичәләре, шулай бит. Кадер кичәсе инде, кичәләрнең патшасы. Шуңа күрә менә ул әйберне дә онытмаска кирәк, балаларыбызга кичкенәдән теләкләр теләргә кирәк. Ул очракта инде барысы да яхшы булыр, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Сез бик җылы, сездән менә иҗат көче бөркелеп тора, Венера ханым. Шушындай төрледән төрле кешеләр булган дөньяда нәкъ тә менә безнең каршыдагы ханымны саклап калу бик авырмы? Бик зур рәхмәт комплиментларыгыз өчен беренчедән. Була ул андый әйберләр. Беренче чиратта мин инде уйлыйм, менә кешенең эчке халаты ул тышкылыкны чагылдыра. Менә мәсәлән, ниндидер начар сүзләр ишетәсең икәндер, аңлашылмый торган ситуациялар тирә-янәшәңдә. Мин һәр вакытта да күңелемнән уйлый башлыйм. Минем берәр тышында була. Әйе, мин уйлыйм, минем берәр дөрес түгел уем бармы әллә, берәр фикерем бармы әллә, әллә мин берәр кешегә карата үпкә тотаммы? Мин бүгенге көндә нишләп әле булар миңа бөтен начарлыклар ябышалар дип үз өстемдә эшләргә тырышам. Үземә сорау бирәм. Беренче чиратта, әлбәттә, андый әйберләр дә була. Беренче, минем ирем һәр вакытта әйтәм, рульдә утырганда да була кай вакытны. Мәсәлән, ир-атларда анда ничектер ямьсезлек күрсәтергә мөмкин име? Без бит инде хатын-кызлар 21-нче гасыр хатыннары җәмгыять белән тыгыз бәйләнештә. Мин гомумән андый әйберләргә, андый конфликтларга керергә тырышмыйм. Мин һәр вакытта да күзем йомып үз юлым белән китәм. Чөнки минем эчемдәге халәтем минем өчен мөһимрәк. Менә шушы кем гаепле, кем менә хаклы дигән сорауларга җавап эзләгәнче, ул минем чөнки эчке халәтемне җимерә. Ниндидер менә шундый әйберләргә бирелү. Шуңа күрә мин үземнең шушы эчке халәтемне сакларга тырышам һәм энергетик яктан тулыландырырга тырышам. Ул инде әлбәттә балалар белән аралашу мине тулыландыра. Ниндидер хатын-кыз өчен рәхәт әйберләр, ул матурлык салоны, массажлар, ул минем дусларым, чөнки ансыз булмый. Күп балалы гаиләдә әни кеше һәр вакытта да ресурслы булырга тиеш дип уйлыйм. Бер үзе ресурс ягыннан бетәшкән хатын-кыз якыннарына берни дә бирә алмый, шулай бит. Шуңа күрә менә шушы эчке халәтемне тулы итеп тотарга тырышам. Һәр яклап. Вакытында ял итәргә, шулай ук сәяхәт итәргә. Чөнки сәяхәт сайлый башласаң, башка инде мөһим проблемалар килеп чыга, башка инде дә чыгымнар килеп чыга башлый. Һәм мин приоритетларны куям, әйтәм, юк. Балаларда без иптәшем белән икәү генә каядыр чит илгә чыгып керергә җыенсак, әнием, икегез генә барасызмыни, безне алмыйсызмыни диләр. Мин аларга әйтәм, сезгә нинди әтияни кирәк? Усал әтияниме, бәхетле әтияниме? Шуңа күрә үзебезнең менә шушы ресурста тотар өчен без чит илгә дә чыгып керергә яратабыз, иптәшем белән икәү генә дә, һәм балалар белән дә әлбәттә елга бер тапкыр ким дигәндә инде алайда тырышабыз чыгарга. Күп кеше әйтә, дингә килгәннән соң тынычлык белән ышаныч арта диләр. Дингә килгәннән соң сезнең музыкагыз ничек үзгәрде? Һөнәри күнекмәләрегезне ничек үстерәсез? Һәм гомумән алганда соңгы арада нинди музыка тыңлый башладыгыз?
Һөнәри күнекмәләр дигәннән, һөнәри күнекмәләрне нишләптер мин тулы рәвештә эшли алмыйм, чөнки минем өйдә һәрвакыт я балалар, әле безнең песиебез бар. Менә мин шулай җырлый башласам күнекмәләргә, ул аптырап килеп, шундый миңа сарыла башлый, ни эшлисең син дигән кебек. Чөнки минем бит инде колоратурный сопрано, тавышым югары. Балалар минем һәрвакытта да минем җырлаганымнан җырлыйлар, нишләптер. Бөтенесе дә. Менә русчалатып әйтсәк инде тонкий, ранимый, шундый аларның бәллүр инде тавышлары, күңелләре. Бик. Шуңа күрә Сезгә ошагандыр инде. Белмим дә инде. Менә шуңа күрә күнекмәләрне бик эшләп булмый, алар юкта эшләргә тырышам. Музыка тыңлау дигәннән, музыка мин бик яратам. Салмак музыка, мотор музыка, сүзсез, җырсыз, менә шундый релакс, шундый музыкалар тыңларга яратам. Җырчыларга килгәндә инде ул без телевизорны гомумән карамыйбыз, без ничектер әзрәк заманнан артта калганрак. Безгә менә элеккеге җырлар, Салават Фәтхетдиновның, Зәйнәп Фәрхетдинованың, Венера Ганиеваның менә элеккеге җырлары 80-90 еллардагы күңелебезгә якын. Без аларны шулай флешкага тутырып, машинада тыңлап барырга яратабыз. Чөнки хатирәләр, ниндидер шундый яңара безнең. Шуңа күрә бик заманча җырларын да тыңлаганыбыз юк. Яратам шулай ук төрек, гарәп егетләрен тыңларга заманча дигәннән. Ләкин сез бүгін тыңлаган музыка инде аңлавымча күбрәк дингә һәм телгә бәйсез музыка. Чынлап, нейтраль музыка дип. Нейтраль. Дини җырлар һәм мөнәҗәтләр турында сөйләшкәнбез икән инде, Венера ханым, безнең тамашачыларыбыз хузурына да бер җыргызны башкарып китсәгезче. Тынып калганы барча җиһан, тәхлил әйтеп нык иман, азан били күңелләрне. Аллаһымның улуг көчен, ризалыгын алыр өчен, җананым түгелләмме. Әлхәмдүлилләһ, биргәнеңнән шифа табам, рәхмәтеңнән азат итмә безне, Аллам. Аңлатырга сүзләр җитми шушы хисне. Кадер кише икән бүген, кадер кише. Мең елдан да кадерлерәк, кадер кише. Афәрин, бу җырны тыңлаганнан соң үзебездә чистарып киткән сыман булдык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хатын кыз өчен әлбәттә гаилә төптөрәк, ул инде аның эшедә, ул инде аның ял урыны да. Гомумән, гаиләгез бәхетле булсын өчен сез үзегездән нәрсә бүләк итәсез? Ни чыгарып саласыз һәм нәрсә белән хезмәт куясыз гаиләгез өчен? Дөресен әйткәндә, мин уйлыйм, хатын-кыз гаиләдә эшли, гаиләдән тыш ял итә дип. Чөнки хатын-кызга чыннан да ял кирәк. Аның бөтен энергиясе ул гаилә өчен. Ират киресенчә, ул гаиләдән тыш җәмгыятьтә эшли, гаиләдә ял итәргә тиеш. Шуңа күрә менә хатын-кызларга да бу нисбәттән әйтәсем килә. Бик күп кенә миңа язалар. Венера апа, менә ирем бер генә дә булышмый балалар белән, кайта да телефонда утыра дип. Мин әйтәм, безнеке дә шулай утыра. Ул шулай дөрес, аның ялы шундый дип әйтәм. Һәм кайвакытны кызымдагын ниндидер үзенә матур әйбергә акча сорамакчы була. Ирем кайтып керә дә, әтием, менә мин әле кибеттә дидәген, мин әйтәм, Зөләйха, хәзер түгел әле дим инде. Дидәген аннарысын. Ашатыйк башта дим, ашатабыз иремне. Аннарысын Зөләйха тагын бер кайтарып, әтием, менә мин әле әйтмәкче идем дидәген, әйтәм, тукта Зөләйха, әле ял итмә дә әтиең дим. Ял иттерәбез аны башта. Ул бераз ял итеп ала, шуннан инде ул балаларга игътибар итеп, ягез әле балалар дип үзе инде мөрәҗәгать итә башлагач кына, шул вакытта гына ярый. Менә Зөләйханы да хатын-кыз буларга, иратка игътибар итәргә, менә кичкенәдән өйрәтергә тырышам инде ул яктан. Шуңа күрә ир кеше ял итәргә тиеш дим. Хатын-кызларга да мөрәҗәгать итәм. Хатынына кайтып ярдәм итә аламы ул? Ярдәм итә ала, әлбәттә, ул кирәк тәген. Бу кирәк. Кирәк тә, ләкин савыт сабаю ят эш түгел. Идән җыштыру ят эш түгел. Ят эш түгел. Ул әлбәттә тормыш иптәшенә булышу гына. Булышу гына. Менә моны да ишеткән бар, мондый фикерне дә. Хатын-кызга ләкин шуны аңларга кирәк. Ул шуны эшләргә тиеш дип, аннан таләп итәргә кирәкми ират кешедән. Әгәр дә шуннан да хатын-кыз арды икән, аның булышуын тели икән,
матур гына, ипләп кенә, безнеңчә, саф татарча, җаным, шул хәтле ардым бүген, әйдә икәүләп эшлик әле шул эшне дип, матур гына сораса, бит ир-ат кешенең бозлы күңелләре дә эреп китәрлек. Һәрбер ир-атка матур җылы сүз кирәк. Венера ханым, әгәр дә сездән балаларыгыз һәм оныкларыгыз нәрсә ул мәхәббәт дип сораса, сез аңа әлеге сүзне киңәш иттереп, киләчәккә таба ничек аңлатырсыз? Мәхәббәт ул, минемчә, үз-үзеңне бүләк итү. Яхшы мәгънәдә һәм бернинди дә җавап көтмичә. Менә җавап көтмәгән очракта гына аның җавабы да килә, үз вакыты белән, дип уйлыйм. Мин инде бик яратам менә Лев Толстойның сүзләрен, әйтеп үзасым килә, русча булыр ул. Живешь для себя только тогда, когда живешь для других, дип әйткән ул. Үзең өчен яшисең, шул очракта гына, башкаларны кайгыртып яшәгән очракта. Менә шул ул минем өчен мәхәббәт. Иреңне кайгырту, аның борчулы йөзен күрсәң, эшендә ипсезлекләре, уңайсызлыклары икәнен күрсәң, үзеңнең борчуларың белән аны бимазаламыйча, аны аңлап, иң беренче чиратта тәмле ризаң белән каршы алырга, ял иттерергә. Балаларыңны иң беренче мәктәптән каршы алганда, я ничәле алдың дип түгел, көнең ничек үтте, кәефең ничек дип каршы алу. Мәхәббәт. Мәсәлән, шул урамда сагыз чыгардың икән кесәңнән. Аның кыягазын урынына ташлау, чүпчелегенә ату. Чөнки ул туган ягыңа мәхәббәт, җир шарына мәхәббәт. Ул һәрбер әйбердә чагыла торган әйбер дип уйлыйм. Мәйтәм, улым, улларыгыз, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз рәхәт тормышта, дәрәҗәле тормышта яшәүен теләсәгез, бүгенге көндә сез менә шушы тормышны сайларга тиеш. Дөрес тормышны үз артыгыздан яхшылык калдырыр өчен дип аңлатабыз инде. Калган Аллаһ кулында, сөйлибез инде, аңлатабыз. Аллага тапшырган инде. Чынлап та яхшылыкка өметләнеп һәм яхшылык көтеп яшик. Рәхмәт сезгә, Венера ханым, ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Рәхмәт. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, казуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казани Молл по адресу Павлюхина, 91. Әлеге тапшырудан соң күпләрнең күңелләре чистарып киткәндер дип өметләнәм. Чынлап та Венера Шәмиеваны дини киңәшләре күп булды. Без инде аңа иҗат уңышлары телибез, гаиләсендә тынычлык телибез, бәхет телибез. Инде бүген безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Киләсе ачыктан-ачык әңгәмәләргә кадәр сау булып торыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.